Selam dostlar. Зәңгәр экраннарда топ клип тапшыруы һәм без Илсур Hem Gülnaz, Şerif Şerifjanovlar. Гадәттә, без тапшыруыбызның кагыйдәләренә буйсынып, атна сайын бер йолдызыбыз белән хушлашабыз. кемне озатабыз икән бу юлы? Әйдәгез, ачыклап китик. Әйтче бәгърем, аңлат миңа. Кемнәр кирде безнең арага? Онытырга тырышсам да, ялгызлыктан җаным сызлана. Төшләремә кирип, мине газаплама. Йөрәгемдә калдырдың гомерлек бер яра. Син калдырган назларың бирми онытырга. Йөрәк әрнеп яна. Тапшыруыбызның иң яраткан һәм көтелгән тантаналы мизгеленә килеп җиттек. Экраннарыбызда премьера. Ниһаять туган илемә кайтып җиттем. Монда шул хәтлем рәхәт. Минем хәлләрем бик яхшы, үзең ни хәлдә? Хәзер бер минут көтеп тор. Азиз Әхмәтов, без бит синең белән бер мәктәптә укыдык. 7 эшләргә өйдә киттек ял итәргә. Hey, bir егет бар, сөйлейм мен шул хакта. Шул шибәрне күреп мин булдым да хаста. Яныма килеп кызыклар сөйли туктамый да. Һәм миңа яратам дип әйтергә уйламый да. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Димә, яратам да димә, әйтмә. Синнән башка матурлар бар хәтта күктә. Шулардан берсе миңа, син бәхетле бул. Сүзләрем яхшылыкка һәркемгә ачык юл. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Ильяс, нишлисең син монда? Нишләп кичә сменага чыкмады? Ильяс, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа.
İşitesinmi? Нәрсәне? Бәйрәм якынлаша. Гашыклар көне якынлаша. Бәйрәм менә инде ул гашыйклар көне. Менә тиздән шын бәйрәм булачак. Ватанны саклаучылар көне. Ярый. Һәр кешенең яраткан бәйрәме бар. Синең үзеңнеке, минем үземнеке. Сүз тартышып торганчы йолдызларыбызның яраткан бәйрәмнәрен дә ачыклап үтик. Киттек? Син минем төсле, мин синең төсле. Ярсу йөрәкләр язлардай хисле. Тоя йөрәкләр, тоя ул мәхәббәт дигән иң якты хисне. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөеп беләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөеп беләшеп. Син миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Бергә булганда дөнья түгәрәк. Сүндерми тотыйк сөю учагын, гомер буена бергәләп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөеләшеп. Син минем җаным, мин синең җаның. Сөю хисләрем нурлардай якты. Икебез өчен көтеп алынган уртак таң атты, уртак таң атты. Син минем бәхет, син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөеп беләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөеп беләшеп. Яшик сөенеп, яшик шатланып, бөтен җиһанга сөеп беләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Син минем бәхет. Киләсе җырчыбыз Раяз Фасыйхов бер бәйрәмне дә аерып калдырмыйча, мин бар бәйрәмне дә бер тигез яратам дип җавап кайтарды. Беләсеңме, Гөлназ, миңа Раязның җавабы бик тә ошады. Нинди бәйрәм булуы мөһим түгел. Иң мөһиме, якыннарыгыз, туганнарыгыз яныгызда булсын. Экраннарыбызда моңлы сандугачларыбызның берсе Раяз Фасыйхов.
Yaratudan yanıp bitken günler Kalsalar da köpten ötkende Bir qaytırsın kebek min üzülüp Seni haman sağınıp kütkende Sen unuttun miken eller mini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen ginen itir haber yok Sen unuttun miken ellerine Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen ginen itir haber yok Ötkenlerge geri qaytıp bulmay Özgertipler bulmay yazmışını Tik sen gene taratırsın kebek Canım tulu sarı sağışlı Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Birge ötken ömürlerini barlap İzlep yürüyüm yaşlı gözleri Sen unuttun miken ellemini Seni kötüp daldı gözlerim Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Sen unuttun miken ellemini Yüreğimde haman yanan ot Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Yazın kışlar kayda tuğan yakka Sinen geneniktir haber yok Sinen geneniktir haber yok Rizat bilen Zinira'nın en yaratkan beylemleri ul kızlarının tuğan günü iken. Şulaydır. Min менә Ризат белән Зинирәнең бер серләрен беләм. Так, nindi sir? Әйтим ми? Ну әйт инде тизрәк, әйдә, мине дә тамашачыларны да көттермә. Ризат белән Зинираның гаиләләре тиздән зураяшак. Монысын кем әйтте инде? Ишеттем инде шунда. Террор жаным, бүтін ишеткән гайбәткә дә ышанып йөрмиләр инде, син бигрәк тагын.
Ярар, күп сөйләшмик, тамашачыларыбызга клипларын күрсәтик үзләренең. Bu dünyada bir sen gene tügel. Seni yaratuşum minde var. Tek min gene tügel tağın birov. Sen yaratkan kişi ol da var. Аның өчен бәлки сине түгел, башканы сөю шатлыктыр. Син әйтәсең мине артык дисең, мин әйтәм аны артык дим. Bu мәхәббәт күптән таныш булган. Кагыйдәне гаман кабатлый. Үзе яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Язмыш белән эш йөрәкне шулай. Чәкештерә гыйшык юлында. Бу дөньяны төптү кирәк диләр. Эш пышмактан тора бу дөнья. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Үзең яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Син яраткан, сине яратмый. Син яраткан, сине яратмый. Лилия Биктимированың иң яраткан бәйрәме ул Яңа ел. Чөнки Лилия, әрәм булмасын дип, күбенгәнче ашый да, диванга сузылып ятып, 10 көн буе Татмус ТВ каналын карап ята. Бик дөрес эшли. Ул Яңа ел ялларын шуңа бирәләр бит инде. Каршы алыгыз. Экраннарыбызда Лилия Биктимирова.
Зәңгәр күлмәк текте әнкәй бер иштән икебезгә бер булыр дип сүзебездә бер булыр серебездә Зәңгәр күлмәкләрдә икәү кайта идек сулардан Яракмын, әнкәй яракмын Бүгенге көн шулардан Очрамас микән әнкәй Су буйларына төшсәм Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Ул да зәңгәр, мин дә зәңгәр Парлы күлмәкләр кидек Әнкәй алдан, мин артыннан Икәү сулардан йөрдек Зәңгәр күлмәкләрдә икәү Кайта идек сулардан Яракмын, әнкәй яракмын Бүгенге көн шулардан Очрамас микән әнкәй Су буйларына төшсәм Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Зәңгәр күлмәкләр киясе Бер иштән кызым белән Киек балам бу гомерләр Әнкәйле булмый гелән Зәңгәр күлмәкләрдә икәү Кайта идек сулардан Яракмын әнкәй яракмын Бүгенге көн шулардан Очрамас микән әнкәй Су буйларына төшсәм Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Әнкәйем зәңгәр күлмәкле Күңелләремдә исән Күңелләремдә исән Top klip tapşırığı devam ete. Hem biz Gülnaz İlsur Şerifjanoğlar yıldızlarımızın yaratkan beyramları turunda engemeni devam etemiz. Niyaz'ın yaratkan beyremi ol, özünün doğan günü. Bilesin mi ne işin? Ne işin? Çünkü ana işinde doğan gününe 200 sum premiye bireler iken. Kayda işlemi iken o? Ураннарың белән килсин миңа давыл булып, чистартәле күңелемне,
Әріні бұршыларым қауып Келесін, келі меңа бір наз болып Келсін, келі мұңлы жыр болып Қалсын жүрек түрлерімді Әйтілмәген сыр болып Келесін, келі меңа бір наз болып Келсін, келі мұңлы жыр болып Қалсын жүрек түрлерімді Әйтілмәген сыр болып Яңғырларың білән келісін Ялтырасын яшінләрің Уят әлі хисләрімінің Бик йырақта яшіргенің Келісін, келі меңа бір наз болып Келсін, келі мұңлы жыр болып Алсын жүрек түрлерімді Әйтілмәген сыр болып Yaşların bilen kilsin Yaktırtırmış köklermini Seni kütüp küpme yıllar Nişe asır ötkenimini Kilsin, kili mine bir naz bulup Kilsin, kili мұңлы jır bulup Alsın yürek türlerimi de Әйтілмәген сыр болып Келесін, кели меңа бір наз болып Келсін, кели мұңлы жыр болып Алсын жүрек түрлерімді Әйтілмәген сыр болып Алсын жүрек түрлерімді Әйтілмәген сыр болып Әйтілмәген сыр болып Әлі дә мұғжизаларға һәм қыш бабайға ышанып яшәүче жыршыбыз Азалия қайсы бәйрәмне ярата дип уйлыйсыз? Миңа калса бу сер түгел, әлбәттә, яңа ел. Без Азалияны яңа үрләр белән тәбрикләп, клибына күчәбез. Яңа ел әйдәле үстүрдән, теләкләр телибез күңелдән. Аклыкка күмәле дөньясын, һәр кеше яратып туймасын. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа еллар яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә. Сәгатьләр сугадыр унике, яңа еллар яңа безнеке. Күңелдә өметләр яшәрә, ясынгы сөенеп яшәргә.
Айлинның яраткан бәйрәме беләсегез килсә 8 март икән. Дөрестән дә, бу бит искиткеч бәйрәм. Табигать уяна, карлар эри, көннәр җылыта, күп чәчәкләр бүләк итәләр. Искиткеч бәйрәм. Акшан гына җитсен. Каршы алыгыз, экраннарыбызда иң мөлаем җырчыларыбызның берсе Айлин. Көлт сәгатьнең телләре саный мизгелләрне көннәрне төннәрне бәйрәмләп вакыт җитми кала һәр чак көткән чакта озак туктап торган сыман килеп җит җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны гелдә синең белән генә тәмам бөтенләйгә ынтыласым килә бер генәм эрет назлы куеныңда кайнар кочагыңда сөю чагында иркәләп җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны җанкаем икәсин һәм мин онытырбыз дөньяларны беркая сине җибәрмим ашыктырмыйк вакытларны. Бара-бара Болгар кызлары төркеменә дә килеп җиттек бит, Һәм аларның да яраткан бәйрәмнәре ул яңа ел. Чөнки яңа ел бәйрәмнәрендә барлык туганнары һәм дуслары белән күрешеп, төрле тәм-томнар пешереп, бүләкләр белән алмашалар. Бүген Болгар кызлары лидерлар рәтенә күчә. Котлыйбыз һәм карыйбыз.
altın balık, altın balık. Elleyinde minem belen, minem belen. Uyni şulay altın balık, altın balık. Uyni suda, altın balık. Niye şulay uyni iken, uyni iken. Elleyinde minem belen, minem belen. Söyleşirge uylayım iken, uylayım iken. Altın balık, altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Altın balık, altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Uyni suda, altın balık. Mina koram eyden ide, eyden ide. Sevgenine eyden ide, eyden ide. Dik bezdenşe eyden ide, eyden ide. Altın balık, altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Altın balık, altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Altın balık. Sevgenime başı alın, altın balık. Gülnaz, senin it beyremi turunda işitkenin var mı? İt? İyi. Yok. Emine aldağı jırşыбыз İlsiye Bedretdinova'nın bu en yaratkan beyremi. Mal suygan gününü bütün tuğanlarını şakırıp itli beliş bilen sıyırlar iken. Qaralli, ağızga sular kilip gitti. Bugün qaytib beliş pişiremeli mi? Şulay it. Əliga İlsiye Bedretdinova'na qarşı alır. Mulsiye, bütünübüzni büyüdü. Min bit seni yüreğine yarattım. Yüresine gözler kısıp men özüme karattım. Seni üzülüp sevgenlerge yüreğine üşitip. Yüresini yarattım da hazır bulmuş hiç gitip.
uynap kına köpleşem. Yürü yazam sina hatlar matır sizler tezemmin. Min bit yürü siyem deyip üzegini üzemmin. Aşanıp da koyarsın sen otursan mine tınlap. Yürügüne aytem de yaratam seni şanlap. Yürügüne diye başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yürü deyip köpme ömürler öttü. Yürügüne yaratam ben yürügüne sileşem. Yürüsünden kölgen bolup oynap kına köpleşem. Yürügüne diye başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yürü deyip köpme ömürler öttü. Yürügüne yaratam ben yürügüne sileşem. Yürüsünden kölgen bolup oynap kına köpleşem. Yürügüne diye başlar bu dalıp bitti. Siz mi kaldım yürü deyip köpme ömürler öttü. Yürügüne yaratam ben yürügüne sileşem. Yürüsünden kölgen bolup oynap kına köpleşem. Yürügüne yürügüne sileşem. Hayretdinovlar ailesi bu soruğa bulay deb cevap berdi. Balalarımızın tuğan günlerin bik de zarıgıp kütüp alabız. Şulay yok, Яңа yıl beyramında yaratabız. Çünkü barlık tuğanlar, yakınlar, balalar bilen birge jıyılabız. Яңа yılda bir kaşında işlemiybiz di. Şulay yok, Ramile minden birer bulak bulmaz mı deyip ilenişken günümüzni bik de kütüp aladı Ramil. Ay молодец. Sizning qarşınızda eng suykumli jurchi oilamizning birisi Ramil ham Ramila Hayretdinovlar. Eyde kız eyde. Ezgine kaldı. Kelip de gittik. Bilesiz mi maymunla nersek şeyitti? Ha? Hizmet. Устаревшая версия. Иң бұрынғы адам архантроп деп аталған. Алар Африкадан Евразияға таралып, айрым популяцион... Стоп. Biz мұнда қысатара келмедік. Işlerге келдік. Рахым едіңіз. Хизмет лагеріне. Eğer de mümkün bulsa İkəvi birgə yənəkşədə Ömür yollarım olsa İkəvi birgə yənəkşədə Ömür yollarım olsa Canım yarım bilir Canım yarım bilir
Рамиле. Серьезно? Бүгін біз дискотека іштірамыз. Миңа бізге келсек ярый ма? Келегіз. Сейчас. Бар нәрсеге де әзермін, менікі болып қалсаң. Жаным ярым берер едім, өмірлік ярым болса. Жаным ярым берер едім, өмірлік ярым болса. Егітлер? Қызлар. Жаным ярым берер едім. Жаным ярым берер едім. Екеу бірге елікшәді, өмір yolları болса. Екеу бірге елікшәді, өмір yolları болса. Узган атнада премьер булып кергән җырчыбыз ныклы адымнар белән яңа баскычка күтәрелә. Кем икән ул? Әйдәгез, бергәләп ашыклыйк. Игътибар зәңгәр экраннарга. Нурлы йөзләреңнән, назлы сүзләреңнән, акылымнан язама күрәмесең. Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, güzelim matурым. көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Dünya matur yemeli, sin bulganга canım, seni gene üzülüp süygenge. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, güzelim matурым. көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Мин бәхетле бәгърем, син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерле. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем сулашым, күз нурым кояшым, Güzelim matурым, көмешем
шүрәген. Айдар Ракиповның иң яраткан бәйрәме әти-әнисенең туган көне. Дөрес. Алар бу дөньяга тумаган булса, Айдар да шушы матур дөньяга тумаган булыр иде. Афәрин. Лайыклы җавап, лайыклы урын. Tırmışlar ağır. Bir gerekten şuşu oğul bilen şahar arasında. Mana şuna göre men seni oğul bilen şahar arasında münasebetlerini kiler için. Mana sana bir iş tapşıram. Davay sen beni boşqarıp çıkarsın deyip şanam. Әнеге тоқтадық? Келіп жеттік. Мен мұнда түсіп қалайым міне? Мен бұл ауылға кірмейм. Яратасым килә шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Кыйып яңгыр яуган чакта, инеш булып килә агасым. Бар кайгымны, бар дөньямны онтып, синең янга килә барасың. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Яратасым килә шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк
Dostlar, kimler әле bilmi, işitmedi, jırışçılarımız için TMTV kanalının resmi saytında tavuşlar verirge mümkün. Kirigіз, көрігіз һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Көктә яна якты йолдыз, сиңа аны ошатам. Күзләреңнән нурлар балкый, әллә шуңа яратам. Йолдызым булып кабындың, тормышымның күгендә. Тәүге сөйүк хисләремне уяттың йөрәгемдә. Йолдызым булып кабындың, тормышымның күгендә. Тәүге сөйүк хисләремне уяттың йөрәгемдә. Күктә балкый якты кояш, сиңа аны ошатам. Янарыма җылы өрдең, әллә шуңа яратам. Йолдызым булып кабындың, тормышымның күгендә. Тәүге сөйүк хисләремне уяттың йөрәгемдә. Йолдызым булып кабындың, тормышымның күгендә. Тәүге сөйүк хисләремне уяттың йөрәгемдә. Күктә йөзә ак болытлар, сафлык салып күңелгә. Сиңа булган мәхәббәтем назлар булып түгелә. Йолдызым булып кабындың, тәүге сөйүк хисләремне уяттың йөрәгемдә. Йолдызым булып кабындың, тәүге сөйүк хисләремне уяттың йөрәгемдә. Тәүге сөйүк хисләремне уяттың йөрәгемдә. Alдағы жырчыларыбызның да шулай ук иң яраткан бәйрәмнәре ул Яңа ел икән. Әлбәттә, бүләкләр, 10 көн ял,
тәмле ризыклар, тулы өстәл. Шуңа өстәп кинотеатрга, без шәһәрчекләренә йөрү, кышкы урманга бару, авылга, туганнар янына кайтып килү. Хәтердә истә кала торган мизгелләргә бай вакыт бит ул. Шулай. Бу дөрестән дә мөгъҗизаларга ышандыра торган бәйрәм шул. Яңа ел. Филүс, Рәйсән, мондый җаваплардан ясар алдыннан ныклап уйнадыгызмы? Сезнең бергә тормыш кору теләге чын күңелдәнме? Нык, тату гаилә төзү турындагы уегыз уртакмы? Рәйсән, беренче булып сез җавап бирегез. Әйе. Филүс, сезнең җавабыгыз? Dünyada var nazlı жылы söz, matur tatlı söz. İşitesin kilemi canım. Ул шундай сире тылсымлы söz, хәтта якынлы söz. Аны әйтәм тик сиңа тагын. Яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам, чынлап та яратам, син диеп җанатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңратам. Ярату һәркемгә бирелми, чакырганда килми, килгәшендә китми, җаным. Мең тапкыр гомерем буена, шул сүзле тик сиңа әйтергә дә риза тагын. Яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам, чынлап та яратам, син диеп җанатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңратам. Беләсең, синең белән мин шундый бәхетле, чөнки мин яратам, яратам, яратам. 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 Яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам, чынлап та яратам, син диеп җанатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яратам, нык итеп яратам, шул тиклем яратам, өзелеп яратам, җанкаем сине яратам, чынлап та яратам, син диеп җанатам, сиңа булган хисләремне җыр аша яңратам. Яратам. Яратам. Филүс, сезнең җавабыгыз? Әйе. Гомумән бөтен бәйрәмнәр дә үзенчәлекле һәм бик матур. Һәрбер бәйрәм аерым бер тылсымга уралган. Шушы якты нотада без Гөлназ Һәм Илсур Шәрипҗановлар топ клип тапшыруын йомгаклыйбыз. Исән сау булыйк. Пока-пока.